Ул бит андасын әтигәне бүләк бирә. Американ егетеннән бик танышасым килгән. Җиз кыңгырау Әмирхан егетенең шәхсән яшьлеге символы. Bu Коръәнне Бабакай, значит, шул Иткол базарындан 1908 елны алып кайткан. Әбикәйнең 9 баласы дөньяга килеп 2 яшь ярымга җиткәч үләләр. Сорашмадым шуларны, сөйләшмәдек. Менә шуны. Ниченсен әбинең бөтен балалары менә ничек әти яза бит, матур гына, яхшы гына балалар туган. Но то ли инфекция какая-то была, то ли недосмотр был. Но они әйтәйде, как будто шулай дип сөйләйләр иде инде. Әбинең сөте булмаган достаточно. Сыер сөте белән балаларын үстергән инде. Эше авырта дип бала үләде китә. Менә әти инде 10нчы бала туа. И менә бу Коръәнне Бабакай язып куя. И шул Коръәнне ул инде багышлаган әтигә: «Дарю сие священное писание сыну моему Амирхану, который родился в 1909 году 16 февраля, четверг. Прошу великого Аллаха даровать ему долгую жизнь, счастье и разум, дабы смог прочесть эту священную книгу до конца. Аминь». Әни сөйлейді шулай дип. Әтинең ул тоже бик зак аяққа басмаган бу бала. Менә 1 яшьтә тулган, яшь ярымда 2 яшькә җитә, аяққа басып җири алмаган. Бу баланы җылы суга тазга утыртып өйдә калдыралар да, әби белән бабай мунчага кирип китәләр. Мунчадан чыксалар, бала таздан төшкәндә аягына басып, аягы белән җири башлаган. Шундан җиреп киткән ул. Менә бу төп нигезне оныту һәм югалту. Ул bizə görə bəxtsizlik, facia. Biz ana şu tamırımızdan ayrıldık. Ana gitken kişi unutkan tuğan oğlunda, yurtunda, atasında, babasında. Birinci Kozan'a kilgeçti, 61. yılına kildim. Benim başında birinci tanışkan kişilerinin birisi Hasan Saryan bilen Amerikan abi yeniki buldu. Hem de Amerikan yeniki bilen bir tanışasım kilgen. Tura mine Amerikan abi bilen biz boksça kuşları da bulup gittik. Bizden yazışlar sayısı yıştırıp bilgen boksçada 14 yazışıydı. Şular arasında bizim kışmak, böyle koyalarında iyiyim de var. Bizim kışmakta Zeki Nuri'ydi, Nuri Araslan'ydı, Amerikan abi yeniki, Abdullah abi Rasık, şundan yarattı biliydi, Tufan Minnulin. Biz bu vaxtlarda Bigrek'te Nuri abi Araslan'ydı, köbrek. Uşaklar yapıvanın niyinde mişi var idi, bahçesinden bir pişmanında. Şunun mişi yanına diş bilen jılıp oturaydık, siyaşı oturatırlan adet var idi. Ben de şulay aralaşıp düştük. Hem Emirhan abinin kugulümde jıyılgan nelerin, onun bilen siyaşuların neticelerinde bana tıra şu kitapka siyarlık material toplandı.
ул бит әти менә Каргалыга кунакка килеп төшә. Нигъмәтулла дәдәкәйгә. Ну, родной брат отца. Нигъмәтулла дәдәкәй. Алар шул туйга җыенып, инде киенеп, матурланып, тарантасларын инде нитеп, менә шул колокольчик у них висел на дуге, вот этот самый, потому что Мәдинә апа Нигъмәтулла дәдәкәйнең хатыны инде. Ул бит андасын әтигәне бүләк бирә. В какие-то уже годы она передала. Ул яза Мәдинә тутакай, но у нас так был принят тутакай, дәдәкәй. Biz бигрәк тә без инде безнең шәр балалары, без шушы әһелләрнең әсәрләрен, хикәяләрен, повестларын, романнарын укыскан балалар. Ул яшь чагында кирип калган, укыган әсәрләр алар бер вакытта да онытылмый. Бер вакытта да онытылмый. Ул гомерлеккә сигеп калалар. Без менә бу шурны, бу вакытны тотып калырга тиеш. Гомумән балаларыбызны тәрбияләгәндә, балаларыбызны укытканда шушы хәзерге заман җәмгыятенә әзерләгәндә дип әйтәсем килә минем. Әмирхан ага соңгы китап романында җиз кыңгырау беренче тапкыр җиз кыңгырау белән очрашканлыгын, 14 яшендә аны туйга алып барганнарын сөйли һәм бу туй вакыйгаларын шушы хикәядә язып чыктым дип әйтә. Ләкин бу образны, җиз кыңгырау образын әдип бүтән иҗатында берничә хикәясендә символик рәвештә файдалана. Әйтик, җиз кыңгырау символы аның шаяру хикәясендә, Гөләндәм туташ хатирәсе исемле билгеле повестында урын ала. Туфан Миңнуллин да бу турыда әйтә. Җиз кыңгырауны укыган вакытта, әнә шул Нигъмәтулла агайның тарантасына утырып, абзаннан үтәсе иде ди. Шул туйларны бер күрәсе килә ди. Шул кадәр гаҗәп тә җылы һәм җанлы тасвирланган вакыйгалар бит ди. Җиз кыңгырау Әмирхан Илкинең шәхсән яшьлеге символы. Һәм иң мөһиме мәхәббәт символы. Әмирхан Илки мәхәббәт җырчысы. Ул гаиләгә, туган халкыңа, туган җиреңә булган мәхәббәтне иң югары дәрәҗәгә күтәргән әдипләребезнең берсе, классик әдибебез. Туган җиребезгә, туган халкыбызга, газиз телебезгә булган мәхәббәтне васият итеп калдырган әдип. Ул да булса, менә җәмгыятебезнең, тормышыбызның гаять авыр булуы, четерекле булуы, каршылыклы булуы, рухи яктан имгәнә баруыбыз, җимерлә баруыбыз, матди яктан һаман да белгенлеккә төшә баруыбыз, бу ачык мәсьәлә. Менә шунардан сен алтын балыккайым халкымны менә шушы михнәттән, менә шушы тирән кризистан чыгарга ярдәм ит дип бәлкем сорар идем. Әйе, дөньяда бөтен нәрсә искерә, туза, үзгәрә. Тик менә җиз кыңгырау ни хикмәттер, һич кенә дә бер үзгәрми. Шак кына кагылдың исә, нәкъ теге вакыттагы шикелле, көмештәй саф, нечкә, дәртле тавышы белән бүлмәне яңгыратып җибәрә һәм күз ачып йомганчы мине 14 яшьлек чагыма. Үземә урын таба алмыйча, гел борчылып йөргән, нидер сизенеп көткән иртә яшьлегемә кайтара да куя. Барысын үтә бер ачыклык белән терелтә ул минем хыялымда. Яңгырап җибәрүне Нигъмәтулла абзыкайның җырын ишеткәндәй булам. Утырдым ла кимәнең ай түренә. Юк, кирәкми, искә төшермик, иясенә калсын. Хәзер инде бик күп яңа җырлар туды, яңа гадәтләр, яңа йолалар туды. Туйларга да хәзер кыңгыраулы пар атларда түгел, ә күбрәк Волга, москвичларга гына утырып баралар. Егет белән кызны да 3 көн буена ак келәттә ябып тормыйлар, ә туйның түренә мендереп утырталар. Әмма мәңге үзгәрми торган бер нәрсә калды. Бу кешенең яшьлеге, мәхәббәте. Һәр кемгә килә ул, һәр кем кичерә аны. Менә ни өчен җиз кыңгырау бик кадерле миңа. Аның дәртле, көмеш тавышында гүя яшьлек һәм
мәхәббәт саклана.